Filuz, Reysen, mıngı cevapladığım yasar aldığından nıplap oynadığınızmı? Sizning birge turmuş kuru tilagi şın köngildenmi? Nık, tatlı gayla tüzü turunda oyығız urtaqmı? Reysen, birinci bulup siz cevap beriniz. Әйе. Filuz, sizning cevabınız? Бар назлы жылы сөз, иң матур татлы сөз, ишетәсең киләме, җаным? Ул шундый сире тылсымлы сүз, хәтта якынлы сүз. Аны әйтәм тик сиңа тагын. Яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам. Чынлап та яратам, син диеп чалатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яңгыратам. Ярату һәркемгә бирелми, чакырганда килми, килгәчендә китми, җаным. Мең тапкыр гомерем буена шул сүзне тик сиңа әйтергә дә риза тагын. Яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам. Чынлап та яратам, син диеп чалатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яңгыратам. Беләсең, синең белән мин шундый бәхетле, чөнки мин яратам, яратам, яратам. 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 Яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам. Чынлап та яратам, син диеп чалатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яратам. Нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам. Чынлап та яратам, син диеп чалатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яңгыратам. Яратам. Яратам. Filuz, sizning javobingiz? Әйе.